Соклык, уяулык һәм иминлек темалары бер кайчан да икенче планда тора алмый. Былтыр Башкала мәктәбендә булган җан өшеткеч вакыйга сок хезмәте һәм мәктәпләрнең гадәттән тыш хәлләргә әзер булу-булмавы турында 1000 кат уйланырга мәҗбүр итә. Жаңа 2022-23 ел уку елы башланыр алдыннан барлык уку йортларында да полиция хезмәткәрләрен, МЧС хезмәткәрләре һәм Росгвардия хезмәткәрләрен җәлеп итеп учениялар үткәрелә, тренировкалар, инструктажлар. Бу бөтен мәктәпләрдә дә булачак инде. Чөнки иминлекне тәэмин итү куюлда иң мөһим бурычларның берсе. Мөслимнең барлык мәктәп һәм балалар бакчалары, Мөслим политехника техникумы, Күбәк Михайловка, Түбән Тавын интернат мәктәбендә Биркут сок хезмәте кизү тора. Биркут җәмгыятенең Мөслимдәге каравыл җитәкчесе Зөлфәр Хантимеров. Монда ике охранник тора безнең һәр вакытта. Булар укытылган, үзләренең эшләрен беләләр. Хәзерге вакытта алар шушылай постта торалар инде һәр вакытта. Шундай антитеррорга каршы алар укытылган эшләрен белеп эшлиләр дип әйтик. Безнең хәзер менә Лионга гына инде безнең Лесная страна лагере, анда торды безнең охранниклар. Шулай итеп үзебезнең Мөслимнән җыелган җегетләр, кызлар. Телевизордан күреп, газетлардан укып белгән куркыныч хәлләр, чәчләр үрә торырлык канлы вакыйгаларның шаһидлары булырга язмасын. Иртән баласын бакчага, мәктәпкә озаткан әти-әниләргә сабыйларын исән-имин каршы алырга язсын. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.